Кеңеш радиоһы тәҡдим итә. Республика! Илә-ява, эйәләшкән бер болот. Теге эшәү башланды, хәзер пультында. Онот. Икенче каналларга күчмәгә дә була, чөнки унда барыгында да реклама, без һөйләшеп куйдык. Әйткәндәй, теге эшәү тапшыруы да шулай ук реклама ул. Тормышка ыңгай, аек һәм тулы караштын рекламаһы. Әйткәндәй, ыңгай, аек һәм тулы безнең өстәлгә тап килгән сыйфаттар. Аекбыз, шуңа куркмаенса, рульгә ултырабыз, кузгалдык. Ай, егеттер, куркыныс, статистиканы укып һискәндем. Статистика дигән үздемме? Ул статистикаларга күз һала башла. Водительләрнең 49% елына 2 тапкыр аварияга эләгә икән. Тәүбәтин. Тәүбә? Без калган шул 51%-да булайык. Безгә гомумән аварияга эләгү ярамай, чөнки без тапшыру башлар алдыран был автомобиль хөкүмәттәге безнеке түгел, төкетһәк, эштән куасактар дип. Әй. Бу безгә ярдәм итә. Ярый, артык бул турында күп һөйләмәк, я башка бәлә килтерербез. Тәүбә. Һезнең башыгызга яңалыктар килтерәйек. Шакша бистәһендә йөк автомобиленә тиялгән истребитель ди күргәндәр. Шакша бит ул. Һәм кайһы бер кешеләр уны фотога төшергән, бәгъзе берәүләр был самолеттың марканы билдәләгәндәр, ул Су-24. Дөрес әйтмәһең, Эмиль. Нигә? Ул Казанда булса Су-24 булыр ине. Өфөлә булгас Һау-24 булыр иде. Асынлап та мин дә ул фотографта күрдем. Бигрәк тә унда комментарийлар кызык. Шакша бистәнең һава гаскәрләре кемгәдер AliExpress'тан заказ килгән һәм тыгындарга каршы бердән бер корал тидер. Тыгындыра каршы бердән бер корал минекчә шәп. Ярый инде, без дә артык баш ватып тормайбыз. Гомумән, Өфөлә йөргән водитель, истребитель белән идара итә аласактыр. Әйе. Һеч шикәр. Бер күзен кызып та хатта. Әйе. Егетләр иштегезме? Тәмәкенең хакы арта. 25%-ка тиклем артуын фаразлай эксперттар. Шулай дип, тәмәкенең кыйммәте динамикаһы быел да күзәтеләсәк, ел адагында ул әлеге хактардан 4-тән 1 өлешкә югарырак буласак ди аналитиктар. Һәм улар буны нисек аңлаталар? Контрафактка каршы көрәш менән үәт. Безнең милләткә был янамай. Безнең милләт өчен иң мөһиме курайга хак артмаһын. Менә бездән гадәттә һорайлар, егетләр, һез тәмәке тартаһығыҙ дип. Әйдәгез, хәзер менә бөтәһенә лә бер юлы яуап бирәйек тә башка был һорау менән мөрәҗәгать итмәһендер. Безгә тартырга ярамай. Чөнки ат куып эшләйбез. Әйе. Ат белеүгезсә, бер тамсы никотиндан да һәлак була. Бер тамсы аркаһында үлек атка килмәй, шуңа күрә тартмайбыз да. Дәвам итәбез. Кытайдагы коронавирус таралгандан тарала бара. Хәзер бөтәһе калтырайды был һүздән һуң. Кытайдан бер кыз тән температураһы югары булса ла, аэропорттагы медицина аппараттарын алдаштырып, Францияга ускан. Һәм әйткәндәй, беләһегезме, был хакта ничек мәгълүм булган бөтен дөньяга? Нисек? Кыз үзе социаль селтәрдә был хакта хәбәр иткән. Менә карагыз, мин Францияда алдаштырып килдем медицина аппараттарын. Парижда күрәм дә үләм. Зындап ташлай килсә гайны Парижда күрергә лә үлергә. Аллам хаклы, куркыныс. Минеңсә менә шундай кешеләр аркаһында сит планета вәкилләре безнең планета белән бәйләнешкә сыкмай да инде ул. Бәләһеннән башаяк, әйдә лучше үдебездә генә ултырайык. Һәм нимә кызык, безнең башыбызда нигәлер сит планета вәкилләре башкортса һөйләшә. Русча һүзләр кыстырып. Әбәди коронавирустан нисек аклана алабыз? Нисек аклана алабыз? Харам хак менән? Һәм Кытайдар менән аралашмайбыз. Киемдәрде кайдан һатып алырга һуң? Тулга нишләргә алгандары? Улар бит Кытай түгел, улар Вьетнамдан. Айырма бармы ни?
Гомон, коронавирус ул баш мейе булган заттарга гына янай. Менә һез итмәйгезме? Безнең ара мөнәсәбәттә ниндидер көчөргәнеш бар кебек. Һин был һүзләрдә әйткәс, янда кәләш пәйда булган кебек булды. Юк, менә барыбер ниндидер менә конфликтлар барлыкка килә, белгескә күренергә кирәк түгел. Әйдә, бына хәзер каршылабыз да, күренәбез дә, уны менән тапшырып эшләйбез. Әйдә. Уның карау без һиңа күптән әйткәнек, күренергә кирәк дип. Әмма башка төрле белгескә. Кыскаһы, каршы алыгыз. Бүген бездә кунакта медиатор Айдар Әхмәтиянов. Хәерле сәгатьтә. Сәлам егеттәр. Шөкер, рәхмәт. Рәхмәт. Йырлап. Вакытында йөреп йөрдү деген. Сәлам. Айдар, без һине медиатор дип таныштырдык безнең тамашачыларга. Гомумән без һине оста, музыкант, баянчы, Сәнгать кеше итеп белә идек без. таныштырырга теләгәнек, әмма һин ундай түгел, һин медиатор икән. Кем ул медиатор? Нимә ул медиатор? Гитараның медиаторын ташлап, хәзер үзең медиаторга әйләндең. Гомумән егеттәр бөтәбез дә медиаторбыз инде без. Чөнки кризислы ситуацияга килеп теркәлгән осракта уны конструктив рәвештә хәл итәргә кирәк. Бөтәһен дә канәгатьләндерерлек итеп. Халыкара кимәлдә, халыкара талаптарына, хукукый мәдәният талаптарына, шартларына тап килгән замана шартлы инструмент дип әйтергә була. Чөнки сит илләрдә, Америка илләрендә, Запад илләрендә айрысы медиация һөнәре киң таралган, ондагы граждандар күптәнен аңланалар. Суд ярдәмендә конфликтлы ситуацияларда бәхәсләрде хәл итүе авыр һәм конфиденциаль рәвештә бөтә булган мәгълүмат сер булып торып кала. Сиздер яраштырыусы булып килеп сыгам ул. Һинең клиентларың һине тыңлап утыралар да, акыллы йөз белән бер нәмә аңламалар да, шулай икән диләр дә, ярашаларына коялар. Юк, улай түгел, медиацияның әлбиттә үзенең талаптары, шартлары бар, бәхәс Ягъни инде бәхәс силәр арасындагы посредник диләр бит инде. Ситтән карап торучы өченче кеше. Гомумән Ул һөнәр кирәкме ул Россиядә? Яшь мөрәҗәгать итәләрме? Аксалы эшме ул? Әлбиттә бул институт бик мөһим бүгенге көндә. Мәсәлән, гаилә медиацияһын алһаң, я булмаһа мәктәп медиацияһын, ике өлкәдә конфликтлар, бәхәсләр җитәрлек, ул ситуацияларны тиз генә, җиңел генә итеп хәл итеп булмай. Мәсәлән, бүгенге көндә улар якын кешеләр икән, гаилә медиацияһын күдүңендә тотканда. Ирле хатын. Бит әле уларның балалары ла бар әле. Балаларның мохтаҗлыктары, балаларның кызыксынулары. Суд залында улар икенче көнне душманга әйләнү ихтимал. Медиация инде ул аралашу ярдәмендә конфликтларны кайсы осракта гаиләне мизах булган гаиләләрне хаклап алып калырга. Кайсы осракта конфликттың үзенең стадиялары бар бит инде. Эскалация стадиясы диләр. Угыш осрактары бар икән, кул күтәргән осрактар булган сактарда гаиләне матур итеп, дөйем фикергә китереп, конструктив рәвештә шартлы сайтып әйткәндә бәлеште кап уртага бүлеп, ике яклы канәгатьләндерерлек итеп, ана шулай итеп хәл итәргә Консенсуска килә. консенсус диләр әйе. Авылдарда мондай рольдә гадәттә күршеләр башкара түгелме? Шулай Үзара гаилә танышса, шунда күршеләргә сыгылар бит. Күршеләргә сыгалар. Күңелдә бушатырга. Кайнак кайнылар. Дөрес уйлайбыз егеттәр, чөнки медиация үзенең тамырлары белән тарихка кагыла. Һәр сакта ла булган инде ул бәхәсләр. Мизах булган гаиләләрдә бигрәк тә яшьләрдә үзләрен генә калдырмагандар. Авылда старосталар булган, мәсәлән, муллалар, Казый дигән аксакалдар, кәмендә генә һәрбер гаиләлә үзләренең олы буын вәкилләре булган. Ана шулар ярдәмендә гаиләләрдә хаклап алу сәясәтен алып барган элек-электән. Һин Айдар белән капыл гына. Һин өметле, һәләтле музыкант Баянчы. һәм медиатор. Был уй кайдан килде башыңа?
бик урап ситтен уйлап килдем дип әйтергә була. Миңа язмыш кушуынса, шундый бәхет электе адвокаттар палатаһы менән тыгыз бәйләнештә эшләнем мин. 2017 елда, 95 елдагында зур конференция үткәрдек. Шунда килгән кунактар башка субъектларның вәкилләре, етәкчеләре палаталарның һөйләнеләр конференциялар үзләренең субъектларында нисек итеп ошо институт моделләштереп, уны тәҗрибәләгәннәрен һәм был юнәлеш күңелемә үтте, чөнки мин күрәм, укытучы буларак та, музыкант буларак та, гомумән үзебезнең республиканың гражданы буларак нимә итмәй, нимә өчен ошо сиккә килеп итәбез кайсы сорактарда. Чалы калаһында адвокат медиатор офисы бар иде. Шуны официаль кимәлдә асып, үзәк булдырып, ризалык татулашу һәм хукук үзәге дип атанык без аны. Шуны моделләштереп, булган ресурслардан файдаланып эшләй башланак. Ысынлап та шулай, әмма гаиләлә низак килеп туган икән, медиаторга барыр өчен дә бит килешергә кирәк бер ике кешегә арасында. Берәү тәкъдим итә, икенчесе бәлки мин риза түгелмен, бармайм дип әйтергә. Өзең бар юк. Ысынлап та урынлы күп осрактарда инде хатын-кызлар килә медиаторга. Ситуацияны килеп һөйләй. Гаиләмде хаклап алып калаһым килә. Мәгълүматты кабул итә медиатор, тыңлай, консультация эшләй һәм медиатор тәү эш барышында аңлай. Суд приставларын атаган әйбәре. Я булмаһа хаклап алып калырга, я булмаһа матур итеп конструктив рәвештә аерырга. Исәп алып бараһың майда. Нисә гаиләне хаклап алып кала алдың? Статистика әлбиттә алып барыла. Буның менә мактанып кына, куанып, горурланып әйтергә була. Бүгенге көндә Учалы районында тәҗрибәләп башлаган көндән алып 12 елдан 17 гаиләне Аллага шөкер хаклап алып калдык дип. Шуны хаклап алып калган гаиләләрнең артабаны язмышын. Әлбиттә ризалык эшләгәндә озатмага алабыз, сопровождение диләр. Улар ниндидер тагыла ситуацияга килеп теркәлһәләр, аңлашылмаган икенче сәбәп менән әлбиттә улар кабат медиаторга килеп мөрәҗәгать итә алалар. Айрылган пардар да бар димәк. Айрылган да койсын дигән. Айрылган осрактала бит олар артабан мөнәсәбәтләрен хаклап алып калалар. Чөнки балаларны уртак тәрбияләү хакы турында һүз бара. Нинди дә булса ситуацияны бына түңәрәккә алһак, мәсәлән, без бит аның түңәрәк итеп күрмәйбез. Үсмеш кенә өлешен күрәбез. Руслап әйткәндә, безнең технология краеугольный угол обзора дип атала. Эмоцияларга бирелеп, тиз генә әйтеп, судка я булмаһа гариза, я булмаһа ниндидер дөрес булмаган карар кабул итеп, хәл итәбез дә куябыз. Алай бит булырга тиеш түгел. Конструктив рәвештә медиатор ярдәмендә ана шул үсмеш киңәя, зурая һәм уртак кыйммәттер асыла. Һәм шул осракта инде ике яктың да ынтылуы була кризислы ситуацияны уртак матур итеп хәл итәргә. Аңлашыла. Ул осрак менән менә иң тыгыз эшләгән кеше буларак әйтәләр. Гаиләләр безнең республикада, Чалы районында башлыса ниндәй сәбәпләр катнашып кала? Факторлар күп инде ул егетләр. Беренче фактор инде ул матди мохтаҗлык. Вахтала эшләйләр бит инде күп егетләр. Вахтага киткән осракта инде гаилә тулы йөкмәткәле була алмый дип әйтәм килә. Тагыла ишетмәү дип әйттек. Хыянат итү. Ул да шул Себер менән бәйлеле. Себер менән дә бәйлелер инде. Дөресен генә әйткәндә, көнләшү факторлары бар. Көнләшү ул зир. Ана шул конфликт калып бара инде. Замана нык үтешкән, нык алга барабыз. Өлгерә алмайбыз кайсы сорактарда. Күбеһен күбрәк итеп алаһы килә бит инде. Ана шул иске канәгатьләнмәү конфликтка гомумән алып бара. Ана шуңа булганына риза итеп, шөкер итеп, кабул итеп, бер-беребезне ихтирам итеп яшәргә кирәк. Медиацияның нигезе халык педагогикаһын күз алдында тота. Ул кеше гомери кыйммәтләре инде бер-береңне ихтирам итү. Мин һиңа бармасын. Нигә? Белмәйм, ниндидер катмарлы. Барган аңлашыласы. Минеңсә, бында катын менән ирдең үзара аңлашуы бигрәк тә. Еңә күршеләр дә әйтә инде. Күршеләр дә әйтә. Айдар, ысын әйткәндә, һезгә барырга язмаһын бит. Язмаһын. Мин әйтәм килә Ямилгә. Ямил бәхәсле ситуациягә Аллага шөкер килеп теркәлмәгән дип шуңа шулай әйтә. Бәлки. Монда бит гаиләнең дә елдарында ниндидер кризис көрсәк Гаиләлә Ямилнең үзе юк. Әйтмеш.
Карау бирдегез бит. Кем ул медиатор дип. Медиатор ул укып сыкка күп немени асыклай үзенә. Күп немени аңлай. Ул психологта, юристта, конфликтологта, экономистта, менә шундай Аксалы ханай белергә тиеш кешеләрне яклаштыра белергә тиеш. замана квалификацияһы дип әйтә алам. Ярай, укыганың һинең бит беренче һөнәрең баянсы, укытучы. Ул хәзер үткәндә калдымы инде? Юк, әлбиттә мин баянда уйнайым. Сын күңелдән уйнайым, йырлар иҗат итәм. Судта эшләү күңеллелер инде тегендәге Юк. хезмәткәрләргә. Әле Нефтекама калаһында барып тәҗрибәләй башлагайным. Нефтекамала бер баянсы егет бар. Әмма ләкин ул өлгермәй. Онда бригадалар бит инде. Мари бригадаһы, татар бригадаһы, рус бригадаһы, башкорт бригадаһы. Тегендә по совместительству тидер. Эшкә урынлаштым, чөнки эске тойгым, эске мохтаҗлыгым талап итә. Уйнайы килә баянда. Чөнки бу йомшарта бит күңелләрне. Һәм тегендә солистлар белән занимация итә башлагам. Йырлата башлагам, бөтәһе лә килеп керә. Отдел кадров та килеп керә, бухгалтерияла килеп керә. Кем булай итеп уйлый микән? Хайдар, музыкаль һәләт һәм белем ярдәм итәме ул медиаторлыкта һиңә? Әлбиттә, нык ярдәм итә. Медиацияла корал бар. Управление эмоциями дип атала. Безнең хистәребез белән идара итү. Иҗат шәхестәргә генә түгел, бөтәбез дә бит инде эмоцияларга кайсы сорактарда бирелеп китәбез. Аерым махсус тренинг бар. Ана шул тренинг үзеңнең эмоцияң белән дөрес итеп идара итеп, кулланып, үзеңнең көсөңдө дөрес юнәлештә бирә белергә өйрәтә ошо тренинг. Мине Айдар һин теге бәхәсләшкән гаиләгә барып, бер нәмә һөйләмәенсә лә гармуныңды алып, береке гырлаң, шунда дуслашып. Бер курьез ситуацияны һөйләп китәм килә шунда ла. Учалы калагында процедура үткәреп утырам. Өстәлем астында баян утыра. Хәзер айрым шәхесте сакырганмын, әле иптәше килмәгән. Хатын икеләнә үзе. Хәзер үзем психология күзлегеннән аңлайм. Нимәлер җитмәй. Ана шул осракта минең иҗатка гашык булуым, иҗат квалификациям нык ярдәм итте. Баянды сыгардым да, элекке совет дәврендәге кино бар бит инде. Большая перемена дип атала. Йыр бар унда. Мы выбираем, нас выбираем, как это часто не совпадает. Шуны йырлап бергән, еланла тигезен икенче көнне торт тотып килгән теге апай. Эшегезне дәвам итегез инде дип. Бuna иҗат дигәндәй борынгы заманда Урта Буат халкы акыллы булганнар, зиһенле. Ана шул Запад илләрендә вакантлы вазифа булган. Рыцарь диләр. Билдәре бит инде ул физик көчле булырга тиеш булган, географияны яхшы белергә тиеш, бер нисә телде белергә тиеш, әлбиттә. Ул философ, математик, онан тыш тагыла бер талап булган. Ниндидер дә булһа, музыка коралында уйнарга тиеш. Моны һезгә сорау хәзер егетләр. Ни өчен ошо талап булдырылган? Нисек уйлыйсыз? Не, хатын-кызның йөрәген яулар өчен инде, башка нәмә өчен. Җавап әлбиттә Ямил канәгатьләндергез. Тәҗрибәһе барына генә. Ошо шарттар нигезендә оның тәүбарысы халыкты хаклау. Үзенең дәүләтен, үзенең илен хаклау. Ошо сифаттар менән бер рәттән һәр сакталы яктылыкка, ниндидер тазалыкка, изгелеккә өлеш булырга тиеш. Күңеле катырмаһын өчен. Әйе. Айдар һинең генә түгел, безнең дә сорауларыбыз бар. Әйе, 5 секунд эчендә җавап биреп өлгергә кирәк һәр бер сорауга. Башына нимә килә шуны җавап бир. Әйе. Кызмайынса, тыныч кына. Һез мине хәзер медиатор сифатында тикшереп карарга булдыгыз. Әйе. Рәхмәт. Рәхмәтең дә һоңгар әйтерһең бара. Үзегеп сыгып китерһеңме кайнап. Үсеге халкы булһа, бәлки медиатор да була алмас идем. Һәрбер кеше медиатор була алмый димәк. Әлбиттә. Айдар һәйдәр булһаң, тәүге сорау 5 секунд эчендә җавап бирергә кирәк. Кызга тәкъдим яһар өчен иң насар 3 урын. 1 2 Ресторан, 3 4 урам, 5. транспорт. А ни өчен ресторан насар? Не скромно дип әйтәләр бит. Минең үземнең иптәшем яратмай, үземнең тәҗрибәдән сыгып әйтәм. Тыйнагарак булырга кирәк. Юрганга карап, аякта утырырга кирәк. Карап, бу инде безнең башкорт милләтебезгә, үзебезгә хас булмаган әйбер. Уның каравы ресторанда тәкъдим эшләһәң, туйды кайда үткәрһәң монан. Әйе. Тойда, ул да. Икенче сорау. Шедерекле. Салават Юлаевтан яхшырак булган 3 хоккей командаһы. 1
2, 3, Авангард? 4. Авангард яқшырақ? Yok. Салат Юлаев яхшыраак. Әлбетте. Бұл дұрыс жауап. Әй, қолдар сеяп. Тағы қарау. Нервыларды тынысландырған үш шүгіл. 1, Спорт, 2, сәнгать, аралашу. 4, 5. Менен де хара болһын. Айдар гынайым, Байдар гынайым. Балык булмаган, әмма диңгездә яшәгән өс хайван. 1, 2, 3, 4, 5. Отыр 2. Шоның өсінде мәктепке келдік біз бүгін. Әйе. Рами Гарипов мәктәбенә. Әйе. Рами Гарипов исемендәге Республика гимназия интернатында бездә ниләр көтә һуң? Тулкынлану хистәре кисерәм. Чөнки үземнең тренерыма Җәлил Дилмөхәмитовичка килеп ултырабыз. О, бик шәп. Бик шәп. Әйдә күрешәйек, танышайык уның менән дә. Күптән күргәнем юк. Хөрмәтле телезакалышлар, Филус менән без көрәшмәскә булдык, чөнки Филуска хайырлык көрәш костюмы юк. Һиңә лә юк инде. Миңа гомән көрәшергә ярамай. Сәламәтлек аркаһында. Шуңа күрә каршы алыгыз. Башкортстанның көрәш буенча елма командаһы Айдар Әхмәтьянов һәм Ямил Ишмөхәмәтов. Майданда иһә хатта Филус менән минән дә асан көрәштә эшләй алырлык белгес спорт мастеры, Рәсәйдең һәм Башкортстанның атказанган мәгариф отличнигы Җәлил Юсупов. Айдардың тренеры. Җәлил агай бит заманында атай була, әсәйли алмаштырды. Комплекслы рәвештә нык занимация итте безнең белән. Ни хәлдәһегез Җәлил? Яхшы, әйбәт. Күрәһеңме? Я менән башланган исемләр бөтәһе лә яхшы кешеләр. Янилдәр дә Мин алган, мин нәкъ шулай дип әйтер дип уйлагайным мин. Һәм яллага рәхмәт һинән Ысын Батыр тәрбияләгән һин тормышның бөтә өлештәрендә лә атмарлыклар алдында тукталып калмаһаң алга бараһың. Афарин. Зәлил агай, нисә күрә Ямилдан көрәшсе сыгыр нимә? Не сатмаған. Любой кеше сығарып. Любой кеше сығарып була. Динә дә Һез тотын һагыз. Динә дә сығарып була, сығарып була. Безнең канда. Әйе, башка канда көрәшче. Элек бит безнең атай бабайлар бүтән кунакты бөтергәндәр көрәшмәләр. Менә кунакта булып отдыхайтыр сыккыз, улар обязательно кунактар уйдара көрәшкәндәр. Кем көрәшә? Хуҗаһы көчсөрәк булса ла, ул үзенең кунактарына биришкән. Кайгылар районында ике көчле көрәшче булган, да безнең бер көчле көрәшче икесе кунагына барганда көрәшкән дә тегегә хуҗасы бирелгән. Юрый инде. Шуның Габантойда башланганда беләдерәк кенә яя көчле булгандыр теге егеттә теге икәү финалга сыккан икән. Егетләр, һез можете казанды куярга бер егетте мин аны җиңәм. Моның үзенең кунагында ла инде тегеләй булай. Шаһын сыккас теге көрәшә башлаган. Нишләп мин сине җиңәлмәйм тигәс? Анда бит минем кунагым, мин сиңа шунысын бирелдем дигән. Хәзер был ике кеше арасында кемгә кунак инде? Икәүле кунак. Иң мөһиме, телевизор алдында утырган һөнәрмән көрәшчеләр һеҙ икегеҙҙе лә аңлар һәм артык тәнҡитләмәҫ дип ышанайым. Гафу итер дип ышанабыҙ. Әммә без йәш саҡта көрәшкән ваҡытта ялан аяҡ көрәшә торғайныҡ. Бындай аяҡ кейемдәре булмай торғайны. Ялан өс менән Ялан өс менән һәм кушактарҙы бәйләмәй торғайны. кушактарҙы бәйләй торалар инадағында гына. Еңә алмаған һуңғы стадияһында. Теге ничә булһа, шактар бәйле торгай. Табыла бәйләмәй торгай. Нимә, газет ставка куябызмы? Не ставка ҡуйырға инде. Аңлашыла бар. Көрәшү башланғанда судья менән күрешәгез башлайга тай. Мин белән күрешәгез, шуның икәүгез бер белән күрешәгез. Бу күрешү нимәне аңлата? Честно күрешәм ти, шуның үзенең сопернигына бирә, мин һинең белән честно күрешәм. Ихтирам итеп, кем миңа шул еңә дип кулын бирә. Даже еңелеп сыкса ла, кулын биреп сыга. Менә бу медиатив технология. Киләсәккә әйттем бит, яхшы мөнәсәбәтте һаклап алып калып. Бергә 0.
Чистый oldu. Заңгар көрәшче чистый абукта. Нечестно oldu. Сопротивно Я, Айдар, алып хәлтәле. Тағы бір тапқыр. Біздің Әмилде берішмей. Hürmetli konakçılar. Biz tapşırık hocağı olarak bugün beriştik. Ama hep berişmek. Ничего булды. Дуслык келді. Рахмет. Hürmetli тамашашылар, яш, дәртлі, көсті сақтарға алып қайтқан үшін бүгінгі тапшыру чемпионы Айдарға һәм оның тренері Яйыл ағайға ысын көңілден зор рахмет. Зор рахмет сынапты. Рахмет тегеттер. Рахмет. Хабантой яландарындағы майдан итке келіп түсті. Бізде һәдән кәм түгел, ғаймен көрішкендей болдық. Хөрмәтле безнең һезгә теләгебез, гаиләгездә бер касанда менә шундай көрәшкә хәлләр бар бит мәһән, улай булмаган өчен һәр вакыт Айдар кебек белгечләргә, медиаторларга мөрәҗәгать итегез һәм үзара һөйләшеп, кәңәшләшеп кенә яшәгез. Һеҙҙең ғаиләләрҙә иҫәп һәр ваҡыт тигеҙ булған. Ғаиләләрҙе берләштереүсе, ғаиләләрҙе бер диванға йыусы теге өсәү тапшырыуы бүгенгә тамам. Һау, сәләмәт булығыҙ, спортта яратығыҙ. Хушығыҙ! Мөхәббәттә, татулыҡта йәшәгеҙ.